ханлығы hünərçilik yağınan, zərgənçilik sənğətinə küpdən nigiz salınğan. Xəsitələr, bileziklər, şulpalar, alqaları, tüymə mərcənlər, bəyəli, şın zərgən ustaları. Dünyanın bir bizəgi ol, şın tapar yigitləri, izgi көңілі ярдәмшіл флюннәрі, фәритләре. Dünyanın bir bizəgi ol, şın tapar yigitləri, izgi көңілі ярдәмшіл флюннәрі, фәритләре. Флюннәрі, фәритләре. Бар көмештен эшләнгәне, бар бик тә зиннәтлесе, алтыннан йөгертелгәне, шелтәрле, бизәклесе. Тәңгәле якка чылбырлар үткәнгә алып кайта, милли хисләрне арттыра, тарихка якын айта. Дөньяның бер бизәге ул, шын татар егетләре, изге күңелле ярдәмчел флюннәре, фәритләре. Дөньяның бер бизәге ул, шын татар егетләре, изге күңелле ярдәмчел флюннәре, фәритләре. Флюннәре, фәритләре. Казан ханлығы hünərçilik yağınan, zərgənçilik sənğətinə küpdən nigiz salınğan. Алтын Урда хан шырынан қалған ул зиннәтлелек, Йырақ ғасырлардан келген затлылық зирәк.